Жігітлер, нәрседе болса эшләргә кирәк ич инде. Менә шушы сүз искә төште минем менә бу стратегияны кабул иткән көннәрдә. Бик күп еллар элек булган хәл инде искә төшкән саен хәзер дә елмаеп куям. Шулай без бәрәңгедә эшлибез, гуманитар факультетта укучылар бит инде. Кызлар бәрәңге чүпли, без ыргытып барабыз капчыкларны. Шунда ук икенче машина, анда авыл җегетләре эшли инде. Анда капчыклар шулай килеп чыкты, капчыкларның яртысы анда теге зур шундый капчыклар, яртысы юк бөтенләй. Шуңа күрә теге капчыклар булмагачтан кызлар чүмәкәләй тутырып куялар, ыргытырга читен инде теге. Зур да булгач, аннан соң бортта биек. Менә монысы башта капчыклардан зарланып бетердем, аннан соң үзебездән дә бераз зарланык инде. Без бит инде теге авыл малайлары булсак та, гуманитар факультетта укучы, теге идән астындагы билчән шикелле үк булмасак та инде ул кадәр теге бик таза җегетләр дә түгел инде, капчыкны булай чөеп кенә бәрә торган. Ну, үләрлек эш түгел инде, әмма рәхәт күрерлек тә түгел, шактый авыр эш. Шулай мин өстә алып торам ул юлы, җегетләр, ике шәриктәшем минем ыргытып торалар, капчыкларны ыргытып баралар, алмашабыз инде. Шуннан бер капчык янына шулай туктадык, шундый зур капчык юк, һәм аны менә болай чүмәкәләй тутырып куйганнар, капчыклар җитмәү сәбәпле. Шуннан теге җегетләр аны вертикаль ыргытырга булдылар. Болай авыздан тотып һәм төбеннән тотып, и болай ыргыттылар, чөеп ыргытып булмый бит инде. Мин эләктердем өстән. Капчык теге бортка сыланган килеш калды. Ыргытырга көчтө җитми. Төшеп китсә, бәрәңгеләр кыела. Шуннан торабыз шулай дип, берни эшләп булмый торабыз, эленеп торабыз, бортка капчык сыланган килеш. Шуннан җегетләрнең берсе, шәриктәшләр үзгәләнеп кычкыра. Җегетләр, нәрсәдә булса эшләргә кирәк ич инде дип. Шуннан соң без нәрсәдер эшли алмадык, капчык шулай төшеп китте инде, кыелды бәрәңгеләр, аннан ыргыттык аларны. Шуннан теге янәшәдә баручы авыл малайлары моны күреп торганнар икән. Бездән көлделәр иннәннәре. Кайтып киткән шулай дип әйтеп бирделәр безнең сүзне. Җегетләр, нәрсәдә булса эшләргә кирәк ич инде дип әйтә бит әле алар дип әйтә көлделәр инде. Һәм менә бу стратегияны кабул иткәндә дә минем шул әйбер исемә төшә. Ниндидер эш эшләнелгән, көч түгелгән, рәхәтләндереп ыргытырга көч җитми. Төшереп җибәрергә кызганыч, алайса кыела, эшләнгән эш бит инде. Шуңа да менә җегетләр, нәрсәдә булса эшләргә кирәк ич инде дигәннән кабул ителде дип беләм инде.